Районнарга йөрдем. Но проблема одна единственная – транспорт. Машина булса, әллә кайларга барып кайтасы. Берничә район калды. Музей анда һәрбер районда краеведческий музейга, районный централизованный библиотекага, музыкальный школалары булса школага, тегесе булса булса, булмаса авылларда вообще мәктәпкә, анда бер нәрсә юк. Төрле-төрле ниләр бар, конечно. Шуларга йөрдем инде. Очень сложно ездить. Очень сложно. Например, у меня очень хотелось, был Сибгат абыйның да круглый датасы 110 лет. Аларга да үземчә программа составить итеп куйдым сезнең белән. Машина бирәбез диделәр. Инде нишләргә инде? Әгәр дә теләсәгез, барып та кайтырбыз. Ни 4 декабря. В общем, ике тапкыр булдык авылында. Бер тапкыр туган көне мәктәптә үзгәрдек. Анда берничә авыллардан мәктәп киләләр, халык, балалар бик күп иде. Икенче елны попали на юбилей, на круглую дату. Анда инде мәктәп эшләмәде, воскресенье булды. Балалар әз булды. Значит, Дом культуры. Дом культурыда концерт ясадык. Дом культуры поразительно. Высшей марки, современный дом культуры. Вся аппаратура. Безнең инде кечкенә генә пианино бар иде, теге раскладной. Шулай иттереп концерт бирдек. Ну, вообще, конечно, проблема вот в этом, на транспорте. Потому что һәрбер район сине алып килеп, кире китереп куя торган район түгел. Менә шундый. За все, сколько я ездила, один раз только Елабуга вжитып машина китерделәр, вжитып машина белән китереп куйдылар өйгә. Это единственный, потому что я там работала. Вот, менә шулай иттереп бик хочется әллә нәрсәләр эшләргә. Ну, во-первых, время осталось у меня. Ну, 97 булса, куда дальше денешься? Куда никуда не движешься. Пока на ногах тегесен эшлисе килә, монысын эшлисе килә. Помощниклар кирәк, теге кирәк, машина кирәк. Иртәгә тоже вот поеду Апаска. В общем, все время что-то кручусь. Я не знаю, кто я на свете. То ли работаю, то ли я пенсионер, то ли я кто, я не знаю просто. Ношу. А у вас все впереди, самый расцвет. Давайте Сару Садыкову двинем дальше. Не останемся на сегодняшнем дне, потому что я верю. Төрле замана була, төрле период була. Все перенесешь, все перенесете, у вас еще время есть. Я думаю, что у вас все будет в порядке. Хочется надеяться на это. Амин, шулай булсын. Самое главное.